Үттім границаны, қазір Ош тарafına киттім. Таксистлар бик көп ақша сұрайлар, менің ақшам жоқ. Шуңа қазір барырбыз енді. Мына попутка белән не ладится? Барсыдаган таксистлар әллә 7-8 километр үтер үшін 400-500 сум сұрайлар. И, кстати, самый дурацкий граница, қайда мен үттім, ол Қырғызстан граница. Мында бардак, капитальный. Вообще. Что кішілер, что текшерушілер, тәртіпсіздік. Өзбекстан границасын үттім. Вообще бірінші мәртебе көрем. Нейіңні, әсәр ол паспортны қоясың компьютерға. Чик-чик-чик еттіріп проверяйтті де, анар фотоға өзі түшіреді деген. Даже пограничника келерге де керек түгіл. Вообще Өзбекстан бик развитый ил на самом деле. Мен нұқ аптырап қалдым олай бірге. Вот, Өзбекстан олға. А мына чөп пока папучыкларын алмайлар әлі. Барса да бақшиш керек. Бақшиш по местным словам енді ол шабашка. Кіру білен шушынды мәшіт тұра. Әлі пока заливасты, без отделки. Шуңа дағын әлі түзіліп кіне келі. Но бек интересный формада. Вот мында Файза комплексы бірге тұралар мәшіт білен. Юлы давам етеміз. Міне қараңғыда артта көріне Сулейман Тоо деп аталған тау. Мында нашарақ көрінейін, конечно. Отелесен бик нағыттырып көріп бұла. Сулейман Тоо міне административный здание бұғай. Қырғыз Республикасы әне Сулейман Тоо. Артта шитте. Лақманера мен күндіз үйті өксеттім. Менің Қырғызстанға барудың ең ұзыр тілеклерін бірісі шушы Сулейман Тоуға мінерге. Дейді. Сулейман Тоо. Сулейманның тауы деп аталайын. Бик моторына көрініп тұра. Пока мене қараңғыда барам. Сағат 10-шы кеттейінде жеу барам. Аллаға шүкір жеу жүрбек яқшай бір ол. Файдалы, мұнда кімдер арт білен жүрей. Вот. Шушынды урамнар. Елғалысы бар, көпірі бар. Нәрсе айтасым келі. Ош советского типа шәһәр енді. Қараңғыда шай көрінді. Ортайында шәһәрінің әр вақытта да советский система ол Сталинкалар, Брежневкалар. Соңырақ енді міне шушы аңа түрлі домнар. 2000-ші жыллар, 2010-лар, 20-лерде салынған домнар. Абылай бүтісі советский тип. Вот. Көп қалмады енді. Алла тілесе барып жетем бет енді біздің хостелға. Әлі менің телефон номерім жоқ, симка жоқ. Орын бар ма хостелда? Жоқ, мәлінасын білмейм. Чөнки бик еш бола шылай, достар. Орын болмай. Вот. Аптырап отырасың аннар, әсәшләргә мекен деп. Вот шындай хәлләр. Где-то 1 километр ярым қалды. Барып жетерге. Сіз енді, хөрмәтле дуслар, дұғада болыңыз, ям, пожалуйста. Гостиницада орын болсын деп. Арзан гостиница таптым. 550 сум бар. Вот. Бик арзан, бик яхшы булыр, чөнки ақша чикле. Бүтін жерге де жеткізіп бітіріп болмай. Ақшам болса таксиға отырып кетерем, жеу бармас едім. Шуңа дұғада болыңыз. Бұл арзан гостиницада орын болсын деп енді. Мен мұнда қараңғыда барам. Центр қызы орынды бұл. Матур кафелар, емінен парк бик қызықлы, өзінше түрлі мұнда хейкеллер. Тарихи да бар, хайванлар да бар, нәрселер бар мұнда. И подсветкасы бұлай, удачный салған. Түрлі миниатюрларды көріп бұламында. Қырғызстанда болған. Міне как раз Сулейман Тооның миниатюрасы. Макеті. Вот, мұнда дамбылар. Мұнда недер манаралар. Бек көйінді мұнда. Стандартный типта енді дом культура. Әлік шошындай дом культураларына совет чырында 150-200 мың кіші болған жерлерді салғандар енді. Анда менімше айрым әләнде зор жаңалықлар жоқтыр. Бүгін тем более недер артистің выступлениесі болғанында. Жаңалған артистлар бек қызықтырмай. Ақшамды көріге. Әмін сізге міне бұл паркның давамын көрсетесім келе өтінде. Мұнда болған түрлі миниатюраларына.
Мында инде тарих элек ничек булган, алар бит инде потларга табынгандар менә шулай. Вот, кояшларга, утларга, йолдызларга. Менә шундый памятниклар булган бит аларның элек. Соңрак бит инде ислам динен кабул ителәр. Кыргызлар белән шундый матур шапкалар бар. Вот. Мында тагын ниндидер эпос дигән. Тарихлар инде эпос. Аннар бит инде Жусуп баласыгын бу инде, значит, исламизация киткәч, ниндидер галим булган кеше бит инде. Вот, мергенче бу сугышчы бит инде, сугышып йөрүче кеше. Воин. Сугыштан кийин. Вот. Амур дарага осы инде әниләрнең кайгырулары турында югалту дигән, югалту. Басы Умай. Үзегез ничек аңлыйсыз шулай аңлагыз, аңламыйм моны. Вот. Бүген менә бала туган. Монда бит инде ашулдагы югалту. Кемдер югалтканнар менә мәетне. Монда чын ата менен небере. Монда ата кешенең шатлыгы, оныгы, баласы. Күт дигән. Татар телендә бу сүзгә ике төрле аңлап була инде. Ну көтәдер инде ул, скорее всего. Нәрсәдер көтә. Вот. Басы инде наука килгән чак сөенче. Һәм басы яңа гасыр, технологиялар, үсеш, биектик. Биеккә менә үсеш. Вот. Посмотрите, шулдык. Монда бик моторный. Скульптурный комплекс. Агач астында кул ясаганнар. И скамейка куйганнар. Бик интересно. Вообще мотор килеп чыккан. Кырыйдан караганда субханаллах күренеп тора. Күңел күтәреп. Bunday парк үзенчә зур түгел инде. Дика каршында белән монда инде. Яңа домнар төзелеше. Вот. Барабыз, девам итеп. 400-500 метр калды инде хостелга. Хәзер барып җитербез. Уршепмешли в просак лектем. Истә калдырганмын 234Б Ленин урамы дип. Келеп җиттем, карыйм. Бу хостел түгел икән. Метимне шепсең шулай. Яңадан адресын сохранканем, караганем 324Б. 234-дан 324-га барырга кирәк. Ярам әйтәм, ерак түгел дип караганем, интернетка электрип километр ярым тагын. Аллага тапшырдык. Сезнең дугалар белән, значит, дугаларыгыз үтә. Шанслар күбәя кими белмим, конечно. Но кемнеңдер дугасы яхшы иттереп үткән. Менә техникум, һәм мин килеп җиттем әкренләп кенә. Бу хакимият бинасыдыр инде. И флаг обязательно Средняя Азиядә аларның яраткан гадәтләре. Дом булай мотор. Аккуратный паркадагы. Токесләр шыгы килә. Хулиган малайлар чакырдымы? Шундый флаг. Монда Ленин бабай карап тора. Ленин бабай калган әле монда, кстати. Чингиз Айтматов калмаштырмаганнар аны. Ленин бабай һаман карап тора. Администрация бинасына. Казан сәлем. Казан сәлем. Все, молодцы. Все, молодцы. Егетләр белән фотога төштем, сөйләшеп алдым. Кытладым, бер җегеткә 19 яшь тулган, шатланалар. Кстати, ойнык, исерек түгел, нормально барсы дагы. Ну, мин пока сизмәдем, чистә әйткәндә. Бик от души малайлар, рәхәтләнеп сөйләштеләр, сөйләделәр. Аларның, оказывается, монда токымнары бар, племәләре бар. Мин шундый токымдан, мин шундый токымдан ди. Әйтәм, бездә татарларда токым юк. Фамилия бар, адресың бар, пропискаң бар. Менә шулай. Бик матурга сөйләштеләр, аккуратны гына. Мин жолын дәвам итәм. Раз нәрсә булып чыкты. Мин, оказывается, вообще башка якка барганмын. И мин килгән якта ук минем хостел икән. Мин вообще әйләнеп киткәнмен, не в ту сторону. Лишний 2 километр икенче якка барганмын вообще. Хәзер кире кайтырга кирәк. Менә шундый хәлләр. Ой, минем кебек хаталамас өчен 2-3 мәртәбә карарга кирәк. Адресын дөрес итеп, мин дөрес итеп карамадым. Лишний 4 километр топ-топ барырга кирәк хәзер.
Taksistler artık көп soruyorlar. Вот. Просто kol көтерем подвозить тегізәл деп. Тоқтамıyor вообще. Сейчас ayтканда мында тоқтау бигерәк начар. Ну, мен ayтканда да Киргизияда тоқтау яхшы деп. Но кышлакларда. Канискардан просто шундай мотор урыннар бар. Жол итәтергән. Дальше үлмәләр. Чыктым әле. Пошта магазинга барып әзрәк завтракка итәнге ашка бренди продукт алырга. Вот, нәрсә әйтәсем килә? Монда нинди җиңеллек бар? Бер российский сум, бер киргизский сум инде. Бергә бер ясалганнар. Шуңа ул яктан хәтта ниндидер бер җиңеллек бар. Кичә кич белән килеп җиттем, Аллага шөкер, шулын шартларга. Бик мәшәкатьле булды инде, үземнең хатам. Вот, үземне генә сугып була. Вот. Аллага шөкер, нормально фондык, нормально гостиница. Бик яхшы, бик кызыклы кешеләр булды. Кичә төнге 12-гә кадәр рәхәтләнеп сөйләшеп утырдык. Британец, француз, Израильдән килгән перс. Үз алдына китерегез, үзе перс. Кыяфәте теге картиналардагы Иисус Христос кебек. Үзе Израильдән. Һәм полячка. Ну, сөйләшеп утырдык, бик кызык иттереп төрле темаларга. Вот, аннар йокларга яттык. Һәм төрлесе иртән уже почти бөтенсе киткәннәр. Алар урынына яңа кешеләр килделәр. Вот. Шуңа да сәфәр кызыкта инде. Син көн саен яңа төрле кешеләр белән танышасың. Инде яңа кызыклы фикерләр аласың яки үзең бирәсең кызыклы фикерләрне. Шундый хәләл чөтмә магазин күрмим пока. Магазин эзләп йөрим, зато Алатауны күрмәй, Алатау шәһәр уртасында тора. Сулеймантау, Алатау түгел. Сулеймантау. Футболчылар малайлар. Повар малайлар монда курсы побаров. Колын шап жүрүлөр. Аным иштем. Туйганчы сөйләшеп утырдык егетләр белән. Анда иртән инде мен уже яңа кешеләр коллектив. Тагын бер Израильдән килгән җегет. Аннары Франциядән килгән бер гаилә белән утырдык. Алар ир, хатын и 2 бала. Аннары Германиядән килгән бер егет. Вот. Шетелләр бөтенсе бик кызык, бик интересно, и Британиядан килгән бер бабай. Бабай килеш, 60 яшьлек. Сәяхәттә йөри. Мәйдан кайтканың бармы? Елга 1-2 мәртәбә кайтып алам ди Лондонга ди, Лондоннан үзе. Булай инде уже бер туктаусыз сәяхәттә йөри. 60 яшьлек бабай. Бабай дип әйтеп тә булмый. Йөгереп йөри таулар буйлап. Шундый бәхетле йөзле. Теге Германия, Франциядән килгән гаилә, ирле хатын, аларның 4 бала. Иң беренче 2 зур кызы белән сәяхәттә йөргәннәр гел. Хәзер ул кызлары студентлар. Хәзер кыз белән малае бар. 7 яшьлек һәм 10 яшьлек балалар. Хәзер шулар белән сәяхәттә йөриләр. Сәгать иртәнге 7-дәнме, 8-дәнме торып, онлайн мәктәптә укыйлар. Әдисе белән кызы вот математика дәресен занимаштырып утырганнарын кырыйдан күрдем бит инде. Кыз җылый, ну укый. Вот, аннар дәрес бетте дәген. Уйный башладылар. Хәзер тауларга менәргә китәләр инде. Вот, кайбер кешеләргә андый гаиләләр аңлашылмый, мәзәк күренә. Ләкин хөрмәтле дуслар, нәрсә әйтәсем килә. Син яки яшисең шулай иттереп, гадәттәгечә менә безнең яшибез, шулай бит. Иртән барасың монда, кичмә кайтасың тегендә һәм 18 ел буена бер нәрсә күрмисең. Яки теге әти-әниләр балаларына бирәләр. Әкәмәт кызыклы тормыш гомер буе искә төшерерлек. Без совет психологиясе белән андый кешеләргә ниндидер бер
шикләнү белән карыйбыз. Неполноценный кешеләр дип, дөрес түгел алай дип укырга кирәк. Кечкенә чактан системага керергә кирәк. Ләкин кем әйтсен безнең система дөрес дип. Безгә шандырдылар гына бит аны. Алай дөрес, алай булырга тиеш дип. Һәм күпме кешене күрәм, кем системада түгел, системадан чыгып яши ала. Алар күпкә бәхетлерәк. Система bir тынычлык кына бирә ул. Шын бәхетле кешегә үзе генә кеше таба ала. Система эчендә түгел. Шушы дөньяны үз ягына, үз тарафына мотор иттереп дөрес иттереп куйса. Мин әйтмим теге харамлашып дип. Юк. Халал юл белән дәген бәхетне табып була. Рәхәтне табып була. Теләк кенә кирәк. Киттем тауга таба. Мин гайсы бик дөрес юл белән китмәдем инде хәзер. Табырбыз. Юнчик ала тауга, Сулейман тауга менергә. Вот безнең гостиница Кырын дөрес китмәдем получается. Менә тау. Хәзер юлны табырбыз. Сөйм бигрәк менәм. Һәм әкренләп кенә тауга таба бара-бара менә теге знаменитый музей, пещерный музей тау эчендә. Һәм мәчеткә килеп җитәбез инде дуслар. Сулейман тау мәчете. Вот, һәм күрәсезме тегендә тора. Ул пещер эчендә музей. Тау эчендә. Вот. Минем юлга чыккан сәбәпләрем берсе шушы музей һәм шушы урын иде. Ничек Казакстанда Туркестан иде, Бухара, Самарканд һәм шушы Оштагы музейларны күрергә. Различик мотор. Битинде мин Сулейман тау мәчетенең иченә кирдем. Вот. Монда сез күрә аласыз инде. Отделканың күп мәртәбә гадирәк булган. Чөнки Кыргыз халкы ислам дине үзбәкләр, таҗиклар белән чагыштырганда күпкә соңрак кирде. Һәм теге 10 гасырлык булган, 11-12 гасырлык булган традициялар бик күп мозаикалар белән бик нык иттереп, бай иттереп ясалган мәчет модулары ул вакытта беткән иде инде. Средняя Азияда. Ягъни 18-17 гасырларда алайтырып уже мәчетләр ясамыйлар иде. Простота, гадилек иде модада. Шуңа дагы мин шулай уйлаган идем, что мондагы мәчетләрдә артык күп иттереп Үзбәкстандагы, Таҗикстандагы кебек ниләр күрә алмасмандар инде дип. Һәм шунда шулай булып чыкты. Мәчет зур. Bilmem ничә менә бу залга 2000 кеше сыядыр. Кысылып басса 2000дер. Кысылмыйча 1500 бит инде. Вот. Ләкин монда бөтенләй бер гадилек. Кемдер инде гадилек яклалар әйтерләр. О, молодцы, дөрес шулай кирәктер инде дип. Мин инде юк. Мин күбрәк тарихта калсын өчен ниндидер бер бизәү кирәкле яклы. Монда бизәү бар инде минимальный. Ләкин шул вакытта кирәк. Кыргызстан ул яктан караганда иң акчасы аз булган республика булып тора. Шуңа да артык кыйммәтле проектлар ясарга аларның әллә ни көчләре юк. Менә мулла качасты утыра. Намазны укып чыктым. Хәзер киттек музейга. Тау эчендәге. Аннары барабыз шушы 3 тау буенча. Аларны карап, аннары шәһәрне карарга төшәм бит инде. Таудан бит инде бик яхшы бит ачылырга тиеш шәһәргә, анда күребез хәзер. Бара торгач, наконец ниндидер менә тергән урынны таптым. Хош килеңездер. Хош килдегез. Рәхим итегез дип атала инде бу местный телдә. Хәзер менә без бөтен комплекска. Менә без әкренләп кенә менгән сайын Hoş күрдем. Görәсезме? Артта таулар.
Kamera ko'rsatmaydir endi. Ortda zo'r tog'lar. Qorli tog'lar. Bunda qorsiz. Bunda endi Suleymon tog'ining ne kartsa. Biz devam etamiz yo'lni. Серьезно, akamet zo'r tog'lar. Telefon ko'rsatmagandir endi. Boramiz дальше. Подъем пора. Mana tog' kimni ketirib tursa, tualeti bor bunda. Evet. Hakanlab minamiz. Boramiz. Turistlar var, местныйлар var. Уже o'tirib şey ishuvchilar da bor. Butunisi bor. Kelamiz. Mening xiyollangan o'ringa mening ayda 1 yildan ortiq kelasim keladi endi. Suleymon tog'ining Peshcherniy muzeyina. Benim bargan seferinin en tüp maksatlarım birisi Bişkek. Hey, hoş. Hele bu bir görüntü var. Şimdi size Tavuk işine kırıp gittik. Kısaca bilet arzan. Bilet subhanallah, selamun aleyküm. Soğuk mu? Soğuk değil mi bunda beni? Şunday. Ha? Şunday pişiriyorlar. Yok çürük yoksa bilmediler. Şuna koşup kana çürüm. Fotoğraf yarıydı. Video yaramıydı. Acayip. En kızığı benim pişirip bütünleşinden yasalgan. Motor ittirip. Minip getirge ola basmışlar bunda. Yeter. Bunda üskümeler 8 yeter. Büyük bunlarga bunda. Basmış hasta. Üskü tava. Nemiz. Bunlar neler? Bir abi kişiler. Apa Kazan'a selam deyin. Kazan'a selam dediler. Devam ederiz. Basqış büyük. Evet. Şu grotni облагородили. Ibne qaraqs. Intik motor bunda. Ne kassa biz kirgan. Bunda çup bulabitingdi. Ne tegi bir namaz kılan meşet. Beni hoş. Ne tog'lar yarakta. Ne tegi. Bir Sovet çırında soğan öyle mi? Mene hazır düşebiz. Hazır barabız indi. Samay kızıqına. Tavuğun özüne. O tavuk içinde bulgan müziğine bit. Mene teginde flak tura. 2 kilometr başta dediler anda. Tavuk boyunca barığa. Kim degende birer saat lik yol. Tavuk boylap. Motor vitler bilen. Yaratam şunun dörünlerini. Var bir ofitsialny yol, var neofitsialny yol, neofitsialnydan ketemiz. Tağının üstüne. Yakanlap gidelim hem üstte kışlarda görüne bar ekan azrak. Yanında piş yeri var. Yanında piş yerki var. Üstüne de milip qarabız hazır. Hem bunda yol var ekan. Görürüz biz. Şehir hasta. İki tağ ortasına mindim. Hem de marşrutlar köp. Babaylar da yürüyken bende. Kör alası aşına. Uyaktan. Mene qararız bu tavuğa. Hemen de piş yeri var. Onun üstü var mı ekan? Teginde kişiler jüri. Barıp qararız. Vaqt var bugün. Allah aşkına.
Taularını yaratам мен. Ең яратқан білген біз таулар. Мына мына мен қариға алып беремін деймін. Міне жеттім. Міне Башкалас тауы. Қазір бұл шақ бет. Allah. Bismillah. Мен үсті. Оу. Мында, кстати, скала Бекірескі. Асқа шоқынып кетсең бітті баш. Мында отырған шақыр. Yallah. Ha dostlar. Yani şimdi haller. Hasta ziyaret. Şehir. Koralı stavunuz nömündik. Alhamdülillah. Aptırap qarap turalar meni Amerikan ismellesin yok mu etem Tatar? Tatar gana mı deyip koydular. Tau üstünde jigitler bilen basıp turabız qarap. 8. klass bağları dersten kaçkanlar tauga menerge. Bu таунын қырыйы. Дальше просто обрыв. Метров на 100. 150. Вот. Шушы бүтін скала міне обрыв. Яғни мен 2 адым атлым екен 150 метр ысқа таба шашақмын. Шынтай мотор орындар. Мотор да қорқынышта. Бүтін мотор әвір. Тауны жүрдім. Все, Аллаға шүкір. Қазір түшен бітенді. Әнетегі тауға мында бар пещера. Mağara. Şul pişire hazır barıp barayım. Sizge de көрсөтөрмүн. Нендей қызық орын екен. Ол пещераны көргеш, міне bu тауға барам. Міне. Ол сізге бәлекей көрден, лекеншен барықта бәлекей туғыранын тұр үстіне. Міне бұлай юллары бар. Түштік міне мұнда пещера қазір. Пещераға тегінен кіріп бұла, мұндан кіріп бұла, астан үстен кіріп барыға қазір. Жекпен көріп те кетілер біз. Біз міне біз. Міне пещера уже. Мұнда ұлыш қарамасқа қорқынышанда. Ояң шуып кетсе. Бітті баш. Міне пещера. Келіп жеттік. Мұнда шөйле бар. Мұнда тешіп бұла, конечно. Но ташлар екеме тұшыма мұнда. Аяғын сындырып бітіресің. Қарарыз мұр түр біздегі. Вот. Мен сізге пещера. Мұнда бір тешік, мұнда бір тешік. Мұнда бір тешік. Зәкірлеп кіні. Ташлар. Mükemmel şumamında şudur bitken. Все. Основную массу преодолели. Вот это нижняя часть. Такие красивые города. Оттуда спустился. Пещерден чыктык, жүрүп чыктым полностью. Қазір кеттім екінші тауға. Қазір жүріп тауға әлі. Так. İkinci tağıl bizden. Manda. Hazır ikinci tağımızı parayız. Bismillah. Тоже bir интересный var. Arabası bu tağı boyunca. Ben buldum üstünde. Hazır ne gelip jettik. Mağmenip parayık. Bunda neler var? Bunda oşun ikinci ağın korun bular. Bunda tavlar bir şey olmalı tavı mı? Buldağa kadar menen katırışan ne ziyarat mı hasta. Aşağıya kadar yukarıdan barabız. Böyle qaralgan var şunday tavlar kayda bir trapa yok. Sen dikariyon menesin. Kansı korkanışkan yaşını. Bunda taptalgan хотя уже жеңіл. Gittik üskü. Hemen gittim. Allah'a şükür. Ben yukarıda kıskala. Опять. Деген korkunç şu. Çıkıp gidesin bunda. Nasıl bu yağmur karargan. Görüyorsunuz. Ничего шихалык. Aslında şahsın yurtların Qalaylar көп şifrda var. Mana etажный yurt var.
көбірек мына советский микрорайон енді. Бір уран бар енді мында. И редко местами. Шоша зурдумдар. А так в основном bütün ош частный сектор енді. Местлерді не артық көрмеймін. Бір мешіт бар. Тағын қой. Чөт көрмей бош мешіт. Дегенде қойда шитте бар әне. Артық көпті бар. Мұнда бір жігіт отыра мотор иттіріп су ішіп. Сәлем алейкум. Сәлем Қазан деген. Арс көректі мініп қариға. Мұнда галерея формасында салған нелер сықланыр видайтелік ебірлер өстірген болғандарды. Бұл толының үстіне метірген жол бар. Наташлар бек шыма. Мені болайынды, ләкин чөтті тілегім жоқ. Артық рисковайттерге, чүнки біраз қызурақ, мен баш еленіп бірек тұра. Қорғам рискі баш еленіп кетсе, аяқ шуырда шөп кетірмін деп. Мұнда да ғана опасность көп. Дегенде просто көпке серьезный рақ. Ярар, бұтау болды, тегесі болды. Міне осы қалды әлі. Анда как раз мәшітте бар бәлекегіне үсті. Анда көріп кетербіз. Теге тауыны жүріп шықтық. Барабыз қазір екінші пещераға. Екінші пещера біздің мұнда орнашқан. Анда да кіріп қалайбыз қазір. Інжек мекен. Бек қызық көрініп пещера. Ол мағаре. Ауыр сөз тұтар тілінде. Пещера ұрыша жеңіл етілі мағареге күшенерге керек. Озан үйлі намаз уақыты жетті. Пещераға yol міне мұндан кетті. Мұндан бара керек. Етігінден жектір мінерге. Жек мінерге мекенді. Қарарбыз. Бір 20-25 метр көмінерге ташлар бойынша. Міне болар мекен. Аллаға тапшырып. Давайте. Дағада болуға сау сәлемет күнді мінерге дейіп. Так, достар. Мұнда қадar мініп жеттім. Қазірде мұнда мінерге керек. Нешектір. Так, давам етеміз едегіз. Аллаға тапшырдық. Достар, сіздің дұғалар білін барабыз давам етіп, қам қарағыз. Ненде мотор жерлерге келіп жеттім. Ажайып мотор. Алланчик мотор. Бұл пещера. Сквозной. Мұнда шындай свежий хава беріп тұр. Алла, мұны көз білен көрсегізінчік мотор бұл. Телефон бер алмай. Дәрде бөлім. Арағысын чек. Тау екіге бөлім. Мұнда кіріпті кетіп бұла бет. Мұнда қарағыз. Пароход бар екен. Мұсын көрмеймін деген. Ажайып мотор мұнда. Тауға міну турында сізге сөйлегенім, достар. Тауға міну турында круче гор, только горы деп высоский жарлы ебетінде. Шоңадағын айтасым келе. Бик көп жерде жүрдім, бик көп нәрселер көрдім. Но таулар білен бір нәрсені чағаштырып болмай. Океанында чағаштырып болмай. Таулар ол таулар жамағат. Барып қарағыз, таулар көрігіз. Таулар шикарный бір. Шоңадағын кімнің әз-мәз хәлі бар, обязательно мінігіз тауларға, көрігіз, ғажайып. Мен видеоға яздырмадым. Мұнда бір пар келді. Малай білен әни. Малайға неше? Бір 35-40 яштар енді. Әнесіне 60-62-63 енді жол. Мінділер. Білмейм. Мен жүрейтерген шошы ұртатауға қадар мініп жеттілер. Дальше білмейм, мінерлер ме, yok mu? Уфылды бары мінді тегі қатын қасы. İsam yolastан машина білен келіп түгіл, жеу мініп. Ол уфылда ұлыста өйтті боз. Көмінгеш, шошы моторына көргеш. Әлі бұл пещерлер не қадар мотор. Көрсегіз, мұнда үсті деген мен қара. Не қадар мотор мұнда. Ғажайып. Әмін мен мұнда мінерге шекленіп. Көрес мұнда ненде шума. Ялтырап тұра шума. Проблем то, что мен мінерге могу. Түшкенде шуып кете алам мен. И мұнда үстегі бетіні көрдім бетінде мен. Шоңа пещер ішінде болу меңа жеткен.
Мен мында менә бу тишеккә дә менеп карый алам, но үзегез күрәсез. Менү берәйбер төшкәндә мин просто очып китәчәк аны аска. Тәгәрәп китсәм бер 200 метр аска тәгәрәчәкмен. Вот аннары җаназага килергә туры киләчәк. Бишенигә ошка минем янга. Шуңа рисковать кирәк түгел. Һәр берәйбер уйланып эшләнергә тиеш. Әгәр сез шикләнәсез икән, лучше эшләмәгез. Вот. Ну, әз генә шикләнсәгез ярый инде. Бөтенләй нык итеп шикләнсәгез бармагыз. Чөнки иң рәхәт әйберләр ул, иң куркыныч әйберләр на самом деле. Иң кызыгы төшү. Иң куркытканы. Давайте. Дагадан үзмәгез мине. Киттем төшәргә шушы шоматоулар ташлар буенча. Аллаһ шөкер, сезнең дагаларыгыз үтә бугай. Икәнләп кенә төшү юлына чыктык. Бисмилла. Ташлардан төшүп җитәбез хәзер. Балалар киләләр, менәләр тоже. Юлай күп төрле кеше бар монда. Яшьләр дә, өлкәннәр дә. Так, мен бөтен шушы тауларны жүрдем. Хәзер киттем. Теге мәчеткә тауга. Өстендә урнашкан мәчеткә җирләрендә. Күреп китербез хәзер. Тауга йөрсәгез, обязательно специальный аяк кием алыгыз. Кроссовки, тапочки ни в коем случае. Менә теге тау. Тишеге. Обязательно кирәк менә шушындай ни специальный подошвалы аяк кием таулардан йөри торган. Обязательно шундый алыгыз. Трекинговый. Башкача шуга кроссовкалар ниләр. Менә булар даже шоматашта дагы более-менее торалар. Трекинговый специальный тауда йөри торган аяк кием кирәк. Рәхәт нәрсә икән. Иң рәхәт ул качан син менә шушы таудан төшәсең, һәм артка карыйсың да аңлыйсың. Әми моның өстендә булдым. Шуңа дагы бу тормышта без покорительләр, без күп әйберне яулап алабыз. Һәм тауларны яулап алу ул иң рәхәт әйберләрнең берсе. Ну, минем өчен калган кешегә бәлки аңлашылып та бетмидер ул әйбер. Ләкин шәхсән миңа менә мин карап торам да сокланам. Үзем белән горурланам. Параллель шушы тауга менә алдым дип, бөтенләй беткән җегет түгел дип. Шуңа дагы тауларга менегез. Бөтенләй башка караш тормышка бирә. Менә шушы тау. Кстати, зиратлар турында. Казакларның зиратлары бит инде үзегез беләсез. Мавзолейлар күрсәттем бит мен сезгә. Үзбәкләрнең зиратлары тоже круто ясалган кабер ташлары. Таҗикларның зиратлары безнеке татарларның кебек. Менә кыргызларның да зиратлары карагыз, безнеке кебек. Шушындый шардуган, кабер таш. Все бетте, әле нинди аерым ансамбльләр төзеп yapмыйлар анда. Шундый зират. Мен менеп йөргән тау. Аны үттек. Һәм менә соңгысына барабыз инде. Мәчетлесенә. Вот. Шундый специальный площадка ясаган бит инде кешеләр жүрсеннәр өчен. Бик удобно. И һәм монда пещералар, янда тишек тышыклар вообще күп икән. Күбесе кеше йөргән инде. Алла. Янда бигрәк узки ясалган. Дигән кешеләр йөри. Бу тауга тоже була ди, но моны полиция тияди, милиция ди. Рөхсәт бирмим монда менәргә ди. Бик опасно, күп кешеләр чыгылып үлгәннәр ди моннан ди. Монда самый опасный тау ди. Карабыз, менә парабыз может. Все. Алла берсен рюкзакка чүп китте. Менеп җиттек. Тарихи бинага. Монда, кстати, тоже үзләренең әле мәзәгатьләре бар. Кыягас чүпрәк куялар да, акча ташлыйлар. Бәләкәй генә пещеркалар бар. Шунда чөтә хатын-кызлар шүгәлеп, значит, биренке хурмәлеп кирип китәләр. Чагалар да шул пещер акча салалар, чагалар да ганнар да акылалар. Шу таңама нәрсә булган. Әнә дигәндә уртадарак шул эшләр. Әле инде 70 яшьтәге билер шүгәлеп пещерга керәләр дә, шунда садака калдыралар да чыгып дуа кылалар. Берәр минем кыргыз подписчиклар бар бит, аңлатырсалар, пожалуйста, нәрсә микән ул? Нәрсә аңлата ул гадәт? Төшенмәдем мен. Без менә
Меніп жеттік. Смотровой площадкаға. Şimdi motor orunlar. Evet, Bişkek görünüyor. Turistler deyip, artık turistler köp değil mi? Sanırım mesli halk. Turistlerden mingene koymadı. Falak var. Belki yine meşit kebek binası var. Onda kerip namaz okurga bula. Kebek. Anadar bu belki yine meşmik bulmuyoruz kadar bitirgenler. Taşlar ekeme tuşamamında bile karasın çünkü altırayı. Artık riske vettire gerek mi? Giriler mine mesni kırgızlar. Benim bola indi. Şu riske vettes gelmeyi. Herhalde bugünkü tavlar gitken. Gittik şehir Karağa. Şurada oyladım bu yaktan. İkinci yaktan bende stadyumda var. Çünkü benim olan 20 eşitli bölgeyi var şu taraf. Şu kararımında. Hey babay sikirme. Sikirme. Sikire kurme. Не прыгай. Она просто менеп жай тирге була. Кстати, мен бит билет төледим мында менерге. И музейга кирге. Шес айтканда бир кимде толкун бир нерсе текшермей, бир нерсе төлемесегиз деген үзүп кетип була. Вот. Ну, төлөөгө керек энди. Норматив шулай куша. Моторына бир парк. Тау астында. Һәм мында Сүрөт музейи деген, һәм мечит деген. Кирип карыйбыз. Музейне да, мечитинде. Тау астында орнашкан. Кыймматтуу буларга тиешин мында. Мечит, менә мында музей тау астында прямо орнашкан. Кирип карыйбыз музейга. Мен ушундай мотор экспозиция тура мында. 5 таудан ne көрө аласыз. Музейге кирдим. Ресимдер, портретистлар. Мында строительство ней, ГЭС, ресимдер. Ну, нормально инде. Менә Совет кызыктырды Совет чорында басмачларны кылганнар. Мәйтәм, хәзер мәктәп программасы буенча басмачлар яхшыдай. Мәйтәм картина алып куялар мисың? Жок, тора инде шулай инде ди көп еллар тора. Вот, шулай торып ситуация үзгәреп тора. Мысы Шингиз Айтматов местный халыкны кириллицада укырга өйрәтә дигән картина. Мыза хукук тәйриләр. Төрле рәсемнәр инде. Вот. Фондны артык бай дип әйтмәсәйдем. Шулай. Аккуратно bakayım. Bu kартина şurada. Bu pazar kartinası. 70-ci yıllarda Oşun pazarı şunday bulgan. Müzeyini yürüp çıktım. Bara indi. Artık maqtanırlık değil. No kızık informasiya işittim. Oşta komünizmga kadar bulgan 200 meşitti. Sovet çorunda 195'in Яки җимере бетергәннәр, яки передел иткәннәр. Шуңа дагы 90-нчы елда 5 кенә мәчет эшләгән ди. Да. Нәзигәме? Площадка. Мәтәхәрәт ала торган урыннар да бар. Егетләр намаз укыйлар. Кирип иштән дә карарбыз. Виноград үсә монда. Җимешләрне җыйганнар бугай. Format. Bu teredi böyle kurmağız. Bu yurtının şunday tüvesi. Şuna da mında o simbol.
Bunu kadar şolma koygan yok ya meşit içinde. Elimde tağın şolma var. Bu limini tarihi meşit bitinde. Kapital remont nasıl indi bunda? Altırap tıra bütün size. Kısaca fotoğrafı koyuyorlar işte. Buna tağınç olmalar. Bunda tağınç olmalar. Bunda bir girmiş olma var şimdi. Meşit buna yüzü zor değil. No. Düşenleri kapital ne?